Сәлем. Сәлем, достым, сәлем. Галим, карайлы, тагын шолтырата бар инде. Ничек язылып була дип. Әйдә җавап бирик әле шуларга. Эй, Шүркә дустым, Салават күперенә бөтен почта бүлекләрендә язылып була. Шундый җайлы бернинди кыенлыгы юк. Татарстанда язылу индексы по 2339, Россиядә 73953. Шулай ук Татарстан дәүләт хезмәте электрон порталының подписка бүлегендә һәм подписка почта.ру пресса электрон порталында да язылып була. Язылу бәясе 294 сум гына. Әйдәгез бергәләп язылыйк, бергәләп укыйк, дуслар.